8 май көнне Исәммәт авылы үзәгендә Бөек Ватан сугышында башын салган авылдашлары хөрмәтенә мемориаль такта һәйкәл ачылды. Әлеге масштаблы эш бердәм Русия сәяси партиясының реаль эшләр проекты кысаларында һәм спонсорлар ярдәмендә үтәлгән. Тантаналы митингта район хакимияте башлыгы Илдар Мостафин да катнашып, һәйкәлне төзүдә катнашкан спонсорларны рәхмәт хатлары белән бүләкләде. Үз алдына китереп тә булмай, без кем булыр идек, безнең халык кем булыр иде, безнең илләр кем булыр иде. Әгәр дә шушы җиңү безнең ата-бабалар безгә шушы җиңү язын алып килмәсәләр, алып кайтмасалар. Шуңа инде барыгызны да ихлас шушы бәйрәм белән рөхсәт итегез тәбрикләргә үземнең исемнән, район хакимияте исеменнән, район советы исеменнән. Бүген без тыныч илләрдә бу тормышта яшәп киләбез, Аллаһка шөкер. Менә шушы тормышны сугыштанғы елларны, безнең илләрне, колхозларны, районны аякка бастыруда, төзүдә, алдагысы елларны шушлай итеп тотырлык хезмәт куюда, безнең ветераннарның, тыл ветераннарының, хезмәт ветераннарының роле әйтеп беткесез. Алар өчен дә аларга бик зур рәхмәт сүзләрен җиткерергә рөхсәт итегез. Әлеге авыл советы авыл биләмәсе территориясында бер генә Бөек Ватан сугышы ветераны гомер кичерә. Чараны җыр-моңнары, биюләре белән район мәдәният йорты хезмәткәрләре, Исәммәт урта мәктәбе укучылары, шулай ук балалар бакчасында тәрбияләнүче сабыйлар бизәде. Илебез азатлыгы өчен көрәштә башын салган яугирләребез 1 минут тынлык белән искә алынды. Һәйкәлгә чәчәкләр салынды. Шушындый ук чара Кадер авыл советы авыл биләмәсенә караган Сеңрән авылында да узды. Биредә дә мәдәният йорты территориясында яугирләр истәлегенә обелиск сафка кертелде. Яу кырында илебез азатлыгы өчен башын салган һәм җиңү белән кайткан солдатлар исемнәре яңа һәйкәлгә уелып язылган. Бу изге эшнең бар чыгымнарын спонсорлар һәм авыл халкы үз өстенә алган. Район хакимияте башлыгы Илдар Мостафин биләмәдә гомер кичерүче бердән-бер сугыш ветераны Рафаис Муслуховны тәбрикләде. Халык өчен, халык бәхете өчен исән таза булып эшләргә язсын, бергәләп. На площади Вены спасенной собрался народ старый млад. На старой израненной в битвах гармонии вальс русский играл на солдат. Помнит Вена, помнят Алипы и Дунай. И поющий яркий май, вихри льется в русском вальсе сквозь года, помнит сердце, не забудет никогда. Чарада Максим Горький исемендәге кооператив рәисе Мансур Әхмәтов, биләмә башлыгы Рәвис Басыров авыл халкы катнашты. Кояшлы, илаһи җылы көне белән сөендерде 9 май Җәйләү авылы халкын. Атап үткән авылдан 74 кеше яу кырына китә. Бары тик 29-на гына исән-имин туган ягына әйләнеп кайтырга насыйп була. Бүген бу биләмәдә бары тик бер генә сугыш ветераны исән. Ул Миргалим Галимов. Бәйрәм кысаларында
Авыл уртасында изге ой мәчете янында сугыш батырлары истәлегенә таш мәрмәрдән һәйкәл ачылды. Чыгышы белән шушы авылдан булган Минзилә һәм Рафаэль Шариповларның уллары Ирек Шарипов тулы спонсорлык ярдәм күрсәтеп, әлеге изге эш башкарылган. Шулай ук һәйкәлне сафка кертүгә авыл халкының да ярдәме зур булган. Бүтүнегезне дә хөрмәт итеп, шушындый улы бәйрәм белән сезне чын күңелдән котласым килә. Без үзебезнең гаилә исеменнән безнең хәзер мәчетләр дә төзелде бу авылда, хәзер һәйкәлләр дә ачыла. Безнең хәзер эш бәләкәй инде. Иң авыр эшне эшләгәннәр безнең ата-бабайлар, картыйлар, картатыйлар. Аларның безнең хөрмәт итәсе генә калды. Аларны каждый бәйрәм сайын аларны искә алып, аларны хөрмәт итеп бәйрәм белән котласы гына калды инде. Шуңа чын күңелдән бу һәйкәлне төзегәндә зур итеп рәхмәт авылдашларга ярдәм иттеләр. Нык бердәмле авыл, шуның өчен горурланып торабыз. Әйе, безнең иң зур байлык ул хәтер. Онытылмасын иде үткәннәр. Ә бүген имин киләчәк өчен көрәшкән батырларыбыз исеме таш һәйкәлдә янә авылга кайтты. Луиза Шарафетдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.